Кадерле дустым, сине чын күңелемнән туган көнең белән тәбриклим. Туачак таңнарың, киләчәк көннәрең кояш кебек якты, нурлы, күк йөзең һәрвакыт аяз булсын. Мәхәббәтең чишмә суыдай саф, бәхетең шомырт чәчәгедәй ак булсын. Һаман да шулай ачык йөзле, олы йөрәкле булып кал. Кояш нурының җылысын, таң җилләренең иң назлысын, эшеңдә зурдан-зур уңышлар телим. Дөньядагы һәрбер яхшылыктан өлеш чыксын сиңа мул гына. Без телибез сиңа ак бәхетләр, шатлыкларга илткән юл гына. Мин ышанам, алда бары бәхет, куанычлар сине көткәнгә. Яшә, үз-үзеңә тугры булып, үкенмәслек итеп үткәнгә. Бәйрәмеңнең матур хатирәсе күңелеңдә калсын уелып. Тәбриклибез сине чын күңелдән, барыбыз да бергә җыелып. Бәхетле бул, дустым!